Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Халыкка уңай булсын. Шарлавыклы буаларда яңа күпер төзелә. Яңа конструкция суның циркуляциясын яхшыртачак, бу суның исен яхшыртачак һәм чәчәк атуыннан котылырга мөмкинлек бирәчәк. Җиңүнең 80 еллыгына ветераннар котлаулар кабул итә. Барган вакытта шушма сугыйлы бер төшкәндә минем үгезем суга төште дә китте. Анда 5 капчык зерна. Дәресләргә әзерлек. Адымнар гимназиясе укытучылары республика күләмендә бәйгедә катнашты. Менә бу безнең күп телле белем бирү полингвал мәктәпләрдә бу эшләрне күргән итеп алып барырга тиешбез. Татнефть компаниясе шәһәр инфраструктурасын яхшыртуны һәм халык өчен уңайлы һәм имин шартлар тудыруны дәвам итә. Бу юнәлештә чираттагы адым шарлавыклы буалар өстендә яңа күпер проекты. Яңа киңлек нәрсәдән гыйбарәт һәм төзелеш эшләре кайчан башланачагы турында Алсу Нуриева материалында. 10 майдан калабызның Ленин урамында урнашкан шарлавыклы буалар өстендәге күпер яңартылачак. Татнефть компаниясе гамәлгә ашыра торган проект Нефтьчеләр мәйданындагы яңа киноконцерт залы белән бергә бердәм җәмәгать киңлегенә әвереләчәк. Конечно, здорово. Наш город, вот приезжают ко мне дети, родственники, они говорят, такой прекрасный город. И то, что Татнефть для людей старается, это очень хорошо. Мы всегда рады, когда город у нас красивый, и самим приятно, и людям хорошо. Күпер төзелгәннән соң территория яктырак һәм уңайлырак булачак. Әлмәтлеләр саф һавада ял итү өчен яңа урын алачак. Визуаль үзгәрешләрдән тыш башка өстенлекләр дә бар. Яңа конструкция суның циркуляциясын яхшыртачак, бу суның исен яхшыртачак һәм чәчәк атуыннан котылырга мөмкинлек бирәчәк. 10 майдан Мәрҗәни урамыннан Нефть мәдәният йортына кадәр шәхси автомобильләрдә йөрүне вакытлыча тыячаклар. Эшләр башлану белән Шевченко һәм Тынычлык урамнары аша урап йөрергә туры киләчәк. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Җәмәгать транспорты элеккеге режимда йөрүен дәвам итәчәк. Моның өчен төзелеш вакытына реверсив хәрәкәт оештырылачак. Җәяүләр өчен тротуарларны чиратлап ачу һәм ябу схемасы эшләнеләчәк. Алсу Нуриева, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Адымнар полилингваль гимназиясе укытучылары арасында республика күләм бәйге узды. Чарада тарих һәм мәдәният һәйкәлләрен торгызу фонды директоры Зөлфия Сыңгатуллина катнашты. Педагоглар полилингваль мөхиттә дәресләр күрсәтте, укучыларның иҗади үсеш һәм мәдәният-ара компетенциясын камилләштерү усуллары турында фикер алышты. Тулырак мәгълүмат Алсу Әхмәтҗанова материалында. Семинар Адымнар Әлмәт гимназиясе укучылары оештырган күргәзмәдән башланды. Гимназияның башлангыч укучылары бөтен дөнья халыкларының традициялары, киемнәре, ризыклары турында сөйли. Традиции и обычаи жителей молдавской земли хранятся и передаются из поколения в поколение. Гостей встречают блюдом из кукурузной муки мамалыга, сыром брынза и, конечно, виноградом и напитками из него. Биредә 6-нчы Г сыйныф укучылары почмагы. Бу укучылар аларның укытучылары һәм әти-әниләрнең уртак хезмәт җимеше. Алар дус сыйныф серләре республика бәйгесендә җиңгәннәр һәм диңгезгә юллама атканнар. Бу хакта кунакларга да сөйләделәр. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгы темасы бу күргәзмәдә аерым урын алды. Я поняла, как важно уважать людей и товарищей по борьбе. Ведь благодаря им он победил врага и вернулся домой. Я буду изучать и помнить жизнь своего прадедушки. Он пример для моих родителей и меня. Семинарның пленар өлеше Адымнар Әлмәт гимназиясе директоры Илшат Яруллин һәм тарих һәм мәдәният һәйкәлләрен торгызу республика фонды башкаручы директоры Зөлфия Сыңгатуллина сәламләвеннән башланып китте. Барыбыз да бергәләшеп, аңлап, әти-әниләр белән, менә укытучылар белән бер-беребезне хөрмәт итеп, балаларга аңлатып. Безнең мәгариф министрлыгы белән
Fond bizning yardım bilen büyünkende mana bu bizning tüp tilli bilim verip bilingual maktablarda bu işlerni örnek ettirip alıp barıga tiyişmiz. Программага дәресләр, остаханәләр һәм төрле темаларга дәрестән тыш эшчәнлек чаралары кертелде. Гимназия педагоглары төрле юнәлештә дәресләр үткәрделәр. Бу татар теле һәм әйләнә-тирә дөнья халыклары биюләре, суд процессы темасына инглиз теле дәресе үткәрделәр һәм башкалар. Медицина машинасын башка төрле айболит дип атаганнар, яхшы. Алсу Ахмаджанова, Рамил Базартинов, Яңанкар вакыты Луч, Әлмәт компаниясе. Ознакойда екле хатын-кызлар катнашында тормыш турында кайгыртып, абортларны профилактикалау һәм аңлы ата-ананың культурасын, статусын һәм кыйммәтләрен күтәрү дип исемләнгән чара узды. Анда район җитәкчелеге, иҗтимагый совет вәкилләре, ЗАГС бүлеге, хатын-кызлар оешмасы, мәгариф бүлеге белгечләре катнашты. Теманың дәвамы алдагы материалда. Шәһәрнең 21-нче Сандугач балалар бакчасында узган очрашуга 2-нче, 3-нче һәм аннан соңгы сабыйларын көтүче әниләр чакырылы иде. Аларны район башлыгы урынбасары Роза Галиева сәламләде. Мы в своем районе для вас постараемся создать все комфортные условия, чтобы и рожалось легко, и воспитывалось легко, и жилось вам счастливо на территории нашего района. Районның хатын-кызлар иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Эльвира Галиева мондый чараларны күпләп үткәрү абортларга профилактика булып саналуын билгеләп үтте. Сулау гимнастикалары, йөзү безнең бассейнда инде атнасына 2 тапкыр клубы бара. Анда безнең 20ләп әни йөри, булачак әни дип әйтик инде. Алар бит инде бәбе кайта да яңара безнең состав. Шулай итеп, без хәзер теге чат оештырдык үзебез өчен, группа WhatsApp'ta плавание для беременных дигән. Һәм шуннан чыгып китүчеләрне без аңлыйбыз, алар алып кайтканнар бәбәй инде. Бәбәй тудырганнар дип. Шуның сөенеп торабыз алар өчен. Чара барышында бәби көтүче ханымнар өчен музыка, аның уңайлы йогынтысы, тәэсире хакында күнекмәләр бирелде, осталык дәресләре үткәрелде. Булачак әниләр музыка коралларында уйнап, биеп, күңелле аралаштылар. Әлеге очрашу җәмгыятьтә ана һәм балаларга сакчыл мөнәсәбәт формалаштыруның бер өлгесе булды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районында Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгына багышланган акция башланды. 9 майга кадәр 450дән артык ветеран Татарстан Республикасы һәм район җитәкчелегеннән котлаулар һәм истәлекле бүләкләр алачак. Бүләкләр тапшыру тантанасында безнең төшерү төркеме дә булды. Әлмәт районында 450дән артык ветеран котлаулар алачак. 9 майга кадәр хакимият, авыл җирлекләре, социаль хезмәтләр вәкилләре һәм җиңү волонтерлары аларның өйләренә килеп бүләкләр тапшырачак. Сугыш ветераны Ескәр Кәримовны хөрмәтләргә 9А номерлы территориаль иҗтимагый совет, Патриот үзәге, Авангард яшүсмерләр клубы һәм 5-нче гимназия вәкилләре җыелды. 9 май халкыбызның каһарманлыгы һәм рухи ныклыгы символы. Һәрберебез өчен изге бәйрәм. Илебездә һәм республикабызда игълан ителгән Ватанны саклаучылар елында бөек җиңүнең тарихи мирасы дип дәрәҗәдә кыйммәтле булуын без аеруча тирәнтен тоябыз. Бишмунча авылында туып үскән Ескәр абый бик яшьли ятим кала. Әнисен сугышка кадәр үк әтисен 1942 елда югалта. Искә төшерү авыр, әмма оныту мөмкин түгел дип искә ала ул елларны сугыш ветераны. Әти үлгәндә, әтәбез 12 яши, 13 яши. Сугыш вакытында монда, как сказать, менә хәзерге вакытта половина России сельским хозяйством почти что не занимается. Занимается другим делом. Ну, а тогда за каждый кусок земли борьба была. Шул көнне 95 яшьлек сугыш ветераны Габдрауф Гарифуллинга да бүләкләр тапшырылды. От главы Альметьевского муниципального района решите вас сердечно поздравить. Алланың рәхмәте яусын. От товарища Хабибуллиной, Гузель. Рәхмәт. И подарок. Зур рәхмәт. Сугыш башланганда аңа 9 яшь була. Елхавайның 15 яшьлек егете өлкәннәр белән бер тигез эшли. Эшләмәгән эше калмый аның. Үгез җигеп сука-сукалый, ура-ура, көлтә ташый һәм башкалар. Сугыш елларында эшләргә туры килде инде. Мин команда хәтергә төшерәм әле. Миңа 14 яшь иде. Үгез җигеп сдавайтырга бардым ипине. Нигә?
Karmalka'ga, 12 kilometre bizden. Bargan vakitte şuşma suyuyla bir çıkende benim su, ügüzüm suya düştü de gittim. Onda 5 kapçık zirna, onu kiptirip, yanıdan kitirip ızdavayt ettik nige. Karmalka'nın приемный пунктына. Күпме кыйынлыклар күрсә дә бирешмәгән, матур тормыш үткән ул. Бүген Габдрауф абый кызларының кайгыртуын тоеп яши. Аның 12 оныгы һәм 8 оныкчыгы бар. Алсу Нуриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөек Ватан сугышында җиңүгә китергән тарихи вакыйгалар белән таныштыруны дәвам итәбез. 1945 елның 6 майы, сугышның 1415 көне. Бу көнне 80 ел элек 2 Белоруссия фронты гаскәрләре Балтик диңгезендәге Рюген утравын ала һәм аны дошман гаскәрләреннән тулысынча чистарта. 1 Белоруссия фронты гаскәрләре Зандау, Вулькау, Клиц, Ферхель, Фириц, Шлангентин, Плауэе, Гросс, Вустервиц, Каде, Каров торак пунктларын ала. 1, 2 һәм 4 Украина фронты гаскәрләренең Чехословакиядә һәм Богемиядә фашист гаскәрләренең соңгы зур группировкасын тармар итү һәм Көнбатыш Чехословакияны дошманнан азат итү максаты белән Прага һөҗүм операциясе башлана. Бреслау крепостенең Польша хәзерге Вроцлав шәһәре 40 000 солдат һәм офицердан торган гарнизоны 1 Украина фронтының 6 армиясе каршында капитуляция ясый. Бөек җиңүгә 3 көн кала. Театрны татар халкы гомергә яраткан. Бүген дә профессионал театрлардан тыш бу сәнгать төре хәвәскәрләр арасында да үсүн дәвам итә. Яңа Нәдер авылының Илһам халык театры мисал өчен узган ел нәтиҗәләре буенча Зәкия Туишева премиясенә лаек булды. Аны Әлмәт театры вәкилләре коллективка чираттагы премьера вакытында тапшырды. Илһам халык театры Әлмәт районындагы түгел, республикада билгеле булган коллективларның берсе. Биредә театрны яраталар һәм һәрбер куелачак спектакль, куела торган спектакль биредә менә шундый ыгызыгыдан башланып китә. Ыгызыгы була карамасан, һәр артист үзенең кичерешләре белән бик рәхәтләнеп бүлешергә дә вакыт таба. Мин бүген яучы әби әүдәки ролендә уйныйм. Хәзер образга кирип барасыз бу инде? Әйе, миңа ошый бу роль ничектер рәхәт иттереп шулай үземне әби иттереп хис итеп бик әйбәт уйныйм дип хис итәм инде, менә карарсыз. Мин Григорийның кияве Микушны уйныйм. Иң читен сенә торган шундай, ояла торган малай инде ул шундай үземә ошаган. Мин быел беренче тапкыр катнашам бу театрда. Хатыным мине Олия чакырды да, менә быел первый опыт. Бу спектакльне бик көттек. Дулкынлану бар инде, һәр актердагы шикелле дулкынлану бар. Рольләр ятланган, күптән кабатланган булса да, үз авылдашларын каршында чыгыш ясаганда һәрчак каушата ди артистлар. Беренче кат уйныйсыңмы, 20-нчеме айырма юк дип тә үстиләр. Әни килде спектаклендә усал киленне уйнаныйм. Аннан бусы инде минем 9-нчы спектаклем. Төрле рольләр уйнарга туры килде. Усал кайнананы да Җәмиләнең җинләнүендә. Аннан ялгыз кайын күзендә әни ролен уйнадым. Бусында бит инде шулай ук әни ролендә уйныйм. Тагын инде яшьлек мәхәббәте ролендә дә уйнарга туры килде. Иптәшем белән уйнадык әле анда. Шул инде. Театр сезнең өчен нәрсә? Минем икенче тормышым ул минем. Берсе кабатлап торган арада, икенчесе реквизитларны барлый. Гадәттә хәвәскәр артистлар барысында үзләре эшли. Режиссер да эшсез тормый. Соңгы берничә елда Яңа Нәдер халык театры белән эшләүче Ләйсән Әхмәдиева бу кичтә гример да үзе. Мин грим салам шулай спектакль алдыннан, һәр спектакль алдыннан тиз генә артистларга гримнар салабыз. 53 яшьтән 93 яшькә әйләнәбез. Ничек бар, нәрсә бар, булган гримнан, булган бизәнү әйберләреннән ясыйбыз шулай. Ничек сиңа менә эшләү биредәге беренче елга эшләмисең бит, син беренче елдан куймыйсың, әйме спектакльне биредәге халык белән, хәвәскәрләр белән дип әйтим. Бик әйбәт, чөнки алар кебек сәхнәне яратучы артистлар белмим бар микән. Алар сәхнәдә өчен җаннарын бирергә әзер. Алар һәр вакытта ярдәм итәләр, декорацияны да үзләре ясыйлар, киемнәрен дә үзләре табалар. Аллага шөкер, миңа бик ошый. Һәм менә артистлар әзер, пәрдә ачылды. Зал тулы тамашачы бу кичтә милли мирасыбыз булган Туфан Миңнуллин иҗатын кызыксынып күрсәтә. Гыргыри кияүләре үз эшен эшләми калмый. Халык елмая, димәк, канәгать. Театр ул минемчә эмоциялар,
яңадан яңа ниндидер кичерешләр, безнең менә үзебезнең театр артистлары, алар бит төрле өлкәдә эшлиләр, бит. Алар чынлап та бик яратып, монда эштән соң киләләр репетицияләргә, алар бик яратып йөриләр. Минемчә, ял итеп китәләрдер дә сыман. Мин алар белән бик рәхәт. Илхам халык театры авылда 2000 елдан бирле эшли. Аны авыл китапханәсе мөдире Гөлүсә Вафина оештырып җибәрә. 2006 елдан 21 елгача эшне Налия Кәримова алып бара. Шул дәвердә һәвәскәрләр күп санлы пьесалар сәхнәләштерә, фестивальләрдә катнашып җиңә. Узган ел нәтиҗәләре буенча алар Әлмәт Татар дәүләт театры булдырган Зәкия Туишева исемендәге премия лауреатлары дип тә танылды. Рәдифә Нугманова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Милли Сәнгалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.